Безнең, например, Америкадан киләләр җырчылар. Хәзер алар заявка бирделәр. Ул әйтә, менә нинди җыр, менә миңа язды, нинди җыр мин менә тәкъдим итсәм. Репертуарын җибәрегез миңа, пожалуйста. Мин җибәрдем. Беләсезме нәрсәне ул сайлады? Это не диаспора, это этническая американка, которая живет в Монтане. Ул сайлады күбәләгем. Во-первых, аңа бик ошады көйе. Без аңа аңлаттык. Biz аңа җырлап җибәрдек диктофонга. Аннары Венера Венера хатуна Әйтәм җырла. күбәләк гөлләргә. Жұмғанында жырладық, мұнында мен сөйләп диктофонға текстны, аннары өзім жырла, аннары пианист ойнап та жіберді. Мен енді бүтін шартлар тудырдық, енді үйренсінлер генә, енді мұнда келіп шақ қатырсынлар, енді біздің тамашашыларны. Гарәп посольстводан шалтыраттылар. Алар бик кызыксындылар. Без ничек менә килергә тиеш, мен әйтәм, сез җырлагыз шул җырны, но бер куплет татарча. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.